На ваших глазах предстанет та самая, которая будет представлять Москву на главной сцене Республики Татарстан в городе Казань. Ну и я, конечно же, передаю слово ведущим этого конкурса Ильясу Хусаинову и Расиму Фасихову. Аплодисменты! Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр, хайырлы көн. Добрый день, дорогие друзья! Здравствуйте, уважаемые гости! Кая сезон алкышлар, мухтарам киләкләрләребез, кая алкышлар? Менә шулай. Эй, молодцы. Сезне баршагызга шушында Красная Пресня районында узачак татар халкының милли бәйрәме Сабан туй бәйрәмендә сәламлибез һәм Мәскәү шәһәре халыкара татар кызы конкурсының финал өлешен башлап җибәрәбез. Мы рады приветствовать вас на Сабантуе на Красной Пресне и с удовольствием начинаем финал Московского регионального тура международного конкурса Татар-Кызы 2018. И вести его будем мы. Журналист, блогер, ведущий мероприятий Ильяс Хусаинов, алкышлар дуслар. И радиоведущий Булгар ФМ, композитор, певец Расим Фасихов. Аплодисменты! Рахмет. Бұда қатырақ шапсағызда бұла. Расим, вот мне очень интересно, вот на твой взгляд, какая она должна быть, татар-кызы? Менемче, по-моему, она должна быть красивой, скромной, милой, воспитанной, конечно же, да? Шулайбет. И готовить должна уметь. Нәк шундай кызларыбыз бүгінгі бәйгедә көч сынаячаклар да, Ильяс, білесің бе? Менә әйдәгез, кадерле дуслар, менә шундай шибәр кызларыбызны бергәләп якынрак танышырга, сезне игътибарыгызны җәлеп итәргә тырышабыз. Әйдәгез әле, аларны якынрак танышып китер өчен үзләрен бирегә чакырабыз. Сезнең алкышлар кая? Дуслар, кая сезнең алкышлар? Молодцы! Давайте о них расскажем поподробнее. Конечно, я точно знаю, Ильяс, то, что они для нас и для наших гостей приготовили творческие номера. Вы готовы, нет? Аплодисменты! Поддержите наших девушек! Молодцы, да. Киттек. Участница под номером 5 Хакимова Алия. Встречаем! Громче, громче хлопаем. Поддержим. Хакимова Алия, 25 лет, занимается саморазвитием, преодолением себя и постоянно работает над собой. Именно под таким девизом она идет по жизни. Хакимова Алия, 25 яшь, айга төсәп атарга тырыш. Ләкмәсән, йолдызлар янында калырсың дип әйтә ул. Һәр вакытта белем үстерә, төрле һөнәрләргә өйрәнү һәм үз өстендә эшләү дигән девиз белән яши безнең кадерле Алия. Без әйдәгез алкышлар белән каршылый шушындай матур шибәр кызыбызны, дуслар. Участница под номером 2 Сабирова Лейсан, 22 года, очень любит детей, работает учителем географии. Жизнь моя обретает смысл только тогда, когда процветают мой народ, мой родной язык и моя религия, говорит Лейсан. Сабирова Лейсан, 22 яшь, балаларны бик ярата. Шуңа күрә ул география укытучысы булып эшли. Аның сүзләренчә, тормышының мәгънәсе ул үзебезнең татар халкы, татар теле һәм динебез чәчәк аткан вакытта дип безгә хәбәр итә. Әйдәгез әле алкышлар белән каршы алабыз сәхнәбез түрендә Сабирова Лейсан.
Лейсам кыздырдың битсин, малай. Сізге шадым, вам понравилось, нет? Участница под номером 4 Файзрахманова Алина, 17 лет. Студентка колледжа управления. Несмотря на свой юный возраст, очень талантлива и амбициозна. Доброжелательная, отзывчивая, аккуратная, заботливая, сдержанная девушка. Любит свою нацию и гордится ей. Қадірлі достар, иқтибар, біздің шушы конкурстарымыздың арасынан ең еш қатнашушыларының бірісі Файзрахманова Алина. 17 яш, ярдәмшіл, қайғыртушан, түгел, игіліклі, сабыр һәм тыйнақ қыз. Тұрмыш мәгънәсе гаиләдә һәм балаларда дип саный. Үз милләте бик тә ярата һәм татар кызы булу белән бик тә горурлана. Әйдәгез, кадерле дуслар, сәхнәбез түрендә Файзрахманова Алина! Алина Файзрахманова! Бірәгіз, қарап тұрғыз, міне жамағат, шындай матур киімдер білен, күлмәклер білен, шындай матур тауышлары сізге бөлек етті. Қая сіздің алқыштар шындай қызларымызға? Бек тәкішті, біздің көрәшілер шекілі бек тәкішті болды, молодцы. Міне, Ильяс, әйтесі келе, міне Алинаның жырларының тыңлап өткеннен соң, аның шу күлмәкләріне, аларның матур етіп, міне историясын бетінде тарихын оқып шыққаннан соң, менің көзім сәхнә артындағы бір яш шибәр қызға келіп түсті. Білесің ме, мен ойлағаным, ол шушы бәйгедә катнаша дип ойлағаным, әмма ләкин ол біздің катнашушы түгел икән бәйгедә. Ол шушы бәйгенең жюри әгъзасы икән. Сіз аны кім икәнен белсәгез, өзі шибәр, өзі матур, шундай талантлы тавышлы, біздің моңлы сандуғашыбыз. Под ваши бурные аплодисменты на сцене заслуженная артистка Российской Федерации Республики Татарстан Наиля Фатехова. Hayırlı gün, kadirli dostlar, bayram bilen biz, Tatarlar, Nasibe Karyo'nun sözlerine yazılan şaşacağım. Tuğan ile sağınğanda İsker düşer sarmal jırı Gönüllerge yoktu birine Ellerge dünya yıllar Uğrıdan bulsun berge bulsun Şahlıkları yuva var Biz Tatarlar İdil yurtnan balalar
Наиля Фатехова. Рахмат, также поддерживайте наших девочек! Ура! Татар жанlı, Татар yürekli, ılığı yüreklimizin kadirli jirşimiz Naila Fatehova. Как всегда, прекрасно Рахмат. и талантливо. Ну что, друзья, мы продолжаем. Участница под номером 1 Адиля Забирова. Адиля Забирова. Поддержим аплодисментами. Avul kızı, Kazan kızı, Meskev kızı, tübeklerini alıştırga karamastan en mühimi Tatar kızı. Tatar eti eniden tuğup, Tatar terbiye alığıma, Tatar edebiyatın okup, medeniyetin öyrene alığıma. Rahmetlimin, tuğan jirim, tilim, gaylem, en zor hazinem buluna. Indimin, Tatar küfesi, kayda yaşamına karamastan, halklar arasında öz urnunu unutma, öz kadrini bil, tarihi tradisiyalar, ata babalardan kalgan kırık ödetlerini hürmetle, tilini, din, imanını sakla. Ey, süyüklü Tatar kızı, özün bul, zinhar, bulma büten, uyla, sen bir Tatarsın. Kayda bulma, kaydağına tırma, milli mığın bilen ilini öğren, bilsin balalar da. Anıta kürme tukay tilini, tilli yaşa, tuğan tilli bulup, Tatar bulup, tuduk biz. Tatar bulup, buğunlarga kuşik, buğunlarda yaşar ruhımız. Адиля Забирова, 22 года, интересуется музыкой, литературой и искусством, мечтает о крепкой, дружной семье, хочет воспитать детей в традиции и любви к родному языку. Adile Zabirova. 22 yaş. Kevde tugul. Muzika, edebiyat, hem sanat bilen pek qiziqsina. Zo'r, ko'rkam, g'oyla turida pek xiyolana. Bolalarning tatar tiline muhabbat ham milliy urf-odatlar bo'yicha tarbiyalasi kerak deb aytaydi. Agar alqishlaylik, mana shunday motor shunday sadoqashtay, motor bola tili qizimizga. Ey, молодец стоит. Мы продолжаем. Участница под номером 3 Алукаева Динара, 26 лет, лингвист, переводчик, пишет стихи и рассказы, работает над романом, занимается велоспортом, любит рисовать, петь и вкусно готовить, перфекционист. Алукаева Динара, 26 yaş, lingvist, tercümeşi, şiirler hem hikayeler yazar, roman ezberli, aralı, işte şulay, portretler yazı, Moskov Tatar medeniyet üzerinde vokal derslerin ala, velosport bilen şug'ullana, temli itip, aşırı pişire. Jigitlar bu sizin kulak kayın. Alkışlar bilen karşıladık hele şunday motor kızlarımızını. Ey! Gülüm soldu, dipşirlisi sen sulu. Sen bir de solma, sen bir şulma. Yigitlerimnin ko'ngillari keng. Rahimit canım. Bu akşama geller seçtim alların saylaklığına. Alar sarı şekçe attı, hayranlar kaldım şuna. Alar sarı şekçe attı, hayranlar kaldım şuna. Alar sarı şekçe attı, hayranlar kaldım şuna. Aldı süyüge yürüyorlar, sarının salışta. Kavuldu yuralar, canım acı salışta. Aldı süyüge yürüyorlar, sarının salışta. Kavuldu yuralar, canım acı salışta. Alkışlar cemaat. Динара Алукаева. Алукаева Динара. Бигрәк шундай матур талантлы кызлар белән карыйсы килә. Мин Мәскәүгә бит инде кунак булып килгән кеше, мондый кызларны күрсәм, бигрәк бит тибә башлый, үзенә үзе әләшик теге. Яшь вакытта шикелле. Бу әле картаймаган, Аллага шөкер, җитешеп булсын ада. Менә
нәрсә өчен сөйләп, Ильяс Бус менә шушындай татар кызы дигән бәйгедә без чынлап та бу кызларыбызны тагын бер үзенчәлекле бүләккә, Алла берсе бүләк итеп тапшырасы килә, чөнки алар берсе кияүгә чыкмаган. Һәм әлбәттә инде безнең сәхнәдә чыгачак кирәсе җырчыбыз өйләнмәгән. Бәлкем бу яшьләребезне, кызларыбызны берәрсен алып, шушы Нижгарда килгән кадерле мөхтәрәм җырчыбызга өйләндереп тә җибәрәбез, ничек уйлыйсың? Действительно, что нужно еще для свадьбы? Гости есть, невеста есть, жених, собственно, не против, мы свидетели, все готово. Сез теге каршы түгелдер ич җәмәгать, юкмы? Өйләндерәбезме, юкмы? Бөтенесен дә биреп җибәрәбезме җегеткә? Яра, берсен үзем алып китәм алай, Казан яклап. Менә җәмәгать әйтәсе килә, бик зур рәхмәт, шушында Мәскәү каласына бик тәрәхәтләнеп, бик тә шулай диккать белән шатланып, сөенеп, самолет белән очып төштем. Аллага шөкер, исән-сау калдым, әмма яратып бетермим самолетны малай, теге бөтен җеннәрем бит башлый, калтырый башлый. Мин менә еракка киткән саен үземнең туган якларымны, туган тамырларымны бик тә сагынам. Еракка киткән саен шулай бит инде. Монда менә карыйсы килә, татар җөрәкле, татар мәдәниятенә инде битараф булмаган халык җыелган, шуңа күрә бик зур рәхмәт. Шулай олы итеп хөрмәтләп килгәнегез өчен, вакытыгызны җәлләмәгән өчен бик зур рәхмәт. Сабантуй шулай гөрләп торганда, инде безнең татар халкы, татар милләте хәр вакытта алда булачак дигән өметтә каласы килә. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез әле алкышлыйк әле үзегезгә за то, что пришли, за то, что вы есть, дорогие наши зрители. Рәхмәт. Ничек бу турыда сөйләп, чөнки җәмәгать мин үзем тумышым белән таныштырып китәм Татарстанның Балтач районыннан. Әле менә Сабантуйның башында чыгыш ясаган матур шундый калфатлардан дип җиргән әбиләребез минем якташлар булып чыкты. Аптырап киттем. Арша якларыннан, Балтач якларыннан, шу Саба якларыннан булып чыкты. Менә безнең якларда ничек итеп эшлиләр? Яшь киленне кияүгә алганда. Безнең бабайларыбыз, әбиләребез белән яшь вакытта, 17-18дә бит сразу өйләнешкәннәр, матур гына әйтәләр. Безнең әбиләребез чиләк киянтә белән чишмә суына бара торган булганнар. Һәм аларның яннарында безнең инде бабайларыбыз, баһадирларыбыз үзләренең шушындый таза гәүдәләре белән матур итеп тальян гармунда уйнап, аларны озата торган булганнар. Әйдәгез әле, кадерле дуслар, сезнең алкышлар белән шушы номерны карап үтик әле. Менә безнең якларда ничек була микән кызларны алып китү һәм кызлар белән шушылай матур итеп биеп, җырлап йөрү дигән күренешне күреп китәбез сезнең белән бергәләп. Әйдәгез әле, сезнең алкышлар астында. Эх, киянтә чиләгендә бигрәк матур гөлләре, сулар шайкалып китә, йөрәкләрне җилкетә. Çileklerin küyönüte gülek idem Sinine bellene tağlanı tırıp çişime boyuna gidem Sinine bellene tağlanı tırıp çişime boyuna gidem Hep küyönüte çilekine bigrek madır gülleri Sular şeykalıp gide yüreklerine çilkide Hep küyönüte çilekine bigrek madır gülleri Sular şeykalıp gide yüreklerine çilkide Ey Şanaş! Çilek yiyende alasın, günde suğa barasın Kimler için üzülesin, kimler için yanasın Kimler için üzülesin, kimler için yanasın Hep yiyende çilekle bigrek vardır gülleri Sular şeykalıp gide, yüreklerine çilkide Hep yiyende çilekle bigrek vardır gülleri Sular şeykalıp gide, yüreklerine çilkide Çilekinen kıyaş nurları yüzer Yılmayıp bir karar ele Şulay gönelim size Yılmayıp bir karar ele Şulay gönelim size Etkiyen de çilekinle bigrek madır gülleri Sular şeykalıp gide Yüreklerine çilkide Etkiyen de çilekinle bigrek madır gülleri Sular şeykalıp gide
Yüreklerini çilkide Etkiyanında çileğinle Yigrak mağdur güllere Suları çaykalıp gide Yüreklerini çilkide Браво! Расим Фасихов и наши финалистки. Эй, хужалар! Стой, брат. Москва спешит, малый, все время. Расим, ну ты скажи, ну ты удовольствие хоть получил? Ой, мында, какое удовольствие, мында полный. Кәжемайлар шықты, малай. Аллах, қызлар, міне шундый, вообще молодцы. Это правда. Ну что, а мы тем временем провожаем наше достопочтенное жюри на совещание для определения результатов нашего конкурса. Енді қадірлі достар, әдәгізлері жюри әғзаларын алқышлар білән жиылышқа ұзатып жібәргелі олар міне қазіргі вақыттарда міне 5 минут, 10 минут ішінде шушы бәйгеде кім жеңуші екен шуны ашықларға алар жиынып баралар. Әдәгізлері алқышлар білән ұзатып жібәребіз біздің жюри әғзаларын алқышлар білән. Результатов совещания жюри. Под ваши бурные аплодисменты. Алқышлар білән әдәгізлері қаршылыға тамыр қоясы алқышлар, аплодисменты! Біздің қызларымызды сәлемлеу үшін жамағат әдіңіздер. Біз кәріп құл шабырға үйреніп. Ая, біздің қызлар қояйық. Где наши девчонки? Бір-екі, девчонки! Где наши пацаны? Мужики, мальчики, қоя, Участница под номером 1 Адиля Забирова. Участница под номером 2 Ляйсан Саберова. Участница под номером 3 Динара Алукаева. Участница под номером 4 Алина Файзрахманова. Участница под номером 5 Алия Хакимова. Ваши аплодисменты. Для награждения финалисток Московского регионального тура международного конкурса «Татар КЗ-2018» на сцену приглашаем заместителя полномочного представителя Республики Татарстан в Российской Федерации и председателя оргкомитета нашего конкурса Ахтареева Азата Чулпановича. Под ваши бурные аплодисменты. Азат Чулпановыз әдәгіздер, рахим етер сәхтәбіздің түріне. Келіңіз әлі сізді шақырып аламыз. Енді бұл орында жамағат алқышларына көбірек берген керек, көбірек, міне шулай. Бірақ бұл күршелерімізді татар милләті өстіріге зор өлішін кіртеді. Так, конкурс закончился, вы видели, мы немного задержали даже. Как всегда говорят, были бурные дебаты, естественно, не так-то просто выбрать, они все великолепные. Вот Фарид Фаридович вообще предложил всех назначить победителями. Поэтому сейчас мы награждаем победительницу. И у нас есть еще номинации, которые учитывают вот особенности каждой участницы. Ну, они же великолепные, посмотрите. Так, давайте начинаем процедуру. Енді жамағат айда алқышлар білән енді біздің шеберлерімізді де айтып кетейік, кімдер біздің жеңу яулаған, кім енді ең ақырдан біздің финалистке болып енді Қазанға барашақ. Сіздің алқышлар арасында ең мүләйім Мәскәу қызы 2018 номинациясында Алина Файзрахманова, участница под номером 4. Аплодисменты! Қатырақ шабырақ керек, қадірлі достар, айдағыздар алқышап кетек шышынды шебер қыздарымызға, олар барысы да әзірленділер, барысы да тырыштылар қызметінде, олар барысы да жеңушілер, шышынды финалға кәліп жеткәш, қарбесі жеңуші, қарбесі енді жеңуші болға лайықлы. Ең ижады Мәскәу қызы 2018 номинациясында участница под номером 2 Ляйсан Саберова. Ляйсан, молодец.
Ира, бик тамақ түрде бейт келдің. Сабан той güzeli 2018 Мәскәу номинациясында Участница под номером 3 Динара Алукаева. зор алқышлар. Айдагыздар, алқышлар белән поддержим, аплодисменты, дорогие наши гости, друзья. Халық güzeli 2018 Мәскәу номинациясында Участница под номером 5 Алия Хакимова. Алия Хакимова. Енді қадірлі достар, келген қонақтар, мұхтарам милләттәшләр, татар қызы 2018 Мәскәу номинациясында жеңушіміз Участница под номером 01 Адиля Забирова. Под ваши бурные аплодисменты. Громче, громче, громче. Хамызым Адилеміз шулай өйді Бүйік Татар конгрессінен татар тілін ең яқшы білуші номинациясында жеңуші етіп белгілеп өтеміз. Бек зор рахмет. Енді қызларымыз алдағы уақытта да оңышларға ерішіп, матур етіп яшауға насип болсын. Для номинации от Всемирного конгресса татар на сцену приглашается Фарисов Фарид Фарисович. Рахмет деп қаршылайық әлі біздің қадірлі қонақтарымызны шулай етіп. Айдагыз әлі қадірлі достар, алқышлар білән. Бейбаш аплодисменті қоясызның қолдары. Міне нені батыр қыздар мен айдагыз қол шабай баларға. Фарид Фарисович, мы вас ждем. Енді рахмет етіп, сақтамыз төресізді шақырып қаламыз, күтіп қаламыз. Алқыштар қая жаман, алқыштар біле әдәгіз әлі. Бегіліп өтек шушынай матыр көрінішіні. Бик зор һәм бик мөләйем бүләкләргә лайык булды безнең кадерле җиңүчебез. Енді қадірлі достар, шулай енді рәхмәтләребезне білдіріп китәсе килә. Мы хотим вручить благодарственные письма от имени полномочного представителя Республики Татарстан в Российской Федерации Равиля Калимуловича Ахмедшина. Шулай енді төп рәхмәтләребезне білдіріп китәсе килә. Апочкина Дина Равилевна. Приглашаем на сцену Назимову Ольгу Владимировну. Ахзамова Дания Фанилевна. Рахмет итегез. Габасов Рафик Фанилович. Леонид Муллакандов. Курмакаев Руслан Рустамович. Сараева Роза Сафиновна. Садыков Рашид Шакирзянович. Абдюхина Зухра
Mansurovna ham albatta endi shu konkursimizning bosh rejissyori o'zi bek shiber, o'zi bek aqlli. Mana kimlarning ismlarini aytib ketdik. Adingiz qadrli do'stlar, rahmat deb sahnamizga chaqiramiz sizni. Просим всех подняться к нам на сцену. Apishkina Dina Ravилевна, Назимова Ольга Владимировна, Ахзамова Дания Фанилевна, Габасов Рафик Фанилович, Леонид Мулакандов, Курмакаев Руслан Растамович, Сараева Роза Сафиновна, Садыков Рашид Шакирзянович, ham albatta Abdukinova Zuhra Mansurovna. все хотят за благодарственными письмами подняться. Стесняются, да, действительно. Я бы самый первый прибежал, между прочим. Hozir bulardan beriga o'zimda shomib kelarim hali va rahatlantirib. Председатель оргкомитета Татарка-За 2018 Ахтареев Азан Чулпанович, ваши аплодисменты. И Фарисов Фарид Фарисович, ваши аплодисменты. Рахмат. И также мы хотим выразить благодарность за содействие и вклад в организацию данного конкурса Светлане Габасовой. Марат Сафаровға бик зор рахматларыбызды білдіріп кетеміз. Светлана. Итак, друзья, вот мне Адиля попросила дать ей микрофон, видимо, для слов, да, ну... Селфи, ВКонтакте, Инстаграм, все, что надо. Барыгызга да рәхмәтемне белдерәсем килә. Әлеге бәйгене оештыручыларга, шулай ук жюри әгъзаларына, алып баручыларга, минем өчен җан атып торучыларга, гел якында булган кешеләребезгә, ул Зөһрә, Ильяс һәм инде Лилия. Шулай ук иң зур рәхмәтем ул минем газиз әниемә. Ул хәзер монда. Әнием сиңа бик зур рәхмәт, мин сине бик яратам. Кой әниң сине, койда? Аны! Эй, молодец, үзеке бик чибәр малай. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Алкышлык әле җәмәгать безнең җиңүчебезгә. Һәм әлбәттә инде безнең кадерле кызларыбыз алар шулай ук тырыштылар. Алар барысы да җиңүчеләр дип әйтәсе килә. Әйдәгез әле, бурными аплодисментами наших приветствуем наших красавиц. Әйдәгез әле алкышлар белән каршылык чибәр кызларыбызны җәмәгать. Я понимаю, как вам тяжело смотреть на сцену, потому что у многих нет солнцезащитных очков, потому что от этой красоты можно потерять зрение. Давайте поприветствуем наших девушек. Настоящие мужчины всегда красиво одеваются, всегда хотят красиво выглядеть и мужественно только ради одного, чтобы понравиться нашим женщинам. В любой татарской семье мужчина хозяин, как жена говорит, так мы и делаем. Я хотел бы еще, чтобы вы обратили внимание, почему только 5 конкурсанток. Конкурсанток было очень много. Азат Чулпанович, полномочный представитель культурно-национальной автономии. И особенно я хотел бы, чтобы вы поприветствовали заслуженную артистку России Наилю Фатехову, которая проводила этот конкурс. Еще раз, заслуженную артистку Республики Татарстан Наиля Фатехова. Наиля Ханум, большое спасибо. Конкурсанток было очень много, заявок было очень много. Были конкурсантки и Мисс Россия, и еще, но они не прошли. Почему? Потому что на сцене стоят те девушки, олицетворением которой бывают наши татарки.
выше наших женщин только небо. Ярче наших женщин только звезды. А лучше наших женщин только рай. И все это про вас, дорогие красавицы. Большое спасибо, что вы поддержали, и каждый похлопал 10 раз. И в завершении хотел, чтобы мы похлопали организатору этого великолепного праздника Ильдару Маровича и его супруги Динары, у которых буквально в этом месяце, в дни чемпионата мира, родился сын. Поприветствуем, они слышат нас. Большое спасибо. А сейчас молодым у нас дорога, а взрослым у нас почет. Азат Чулпанович Ахтариев. Alkışlar cemaat. Ага. Бітті конкурс. Көрдіңізме қызларымызны? Келесі жылға Алла берса тағын болашақ конкурслар. Әзірленуге болышыңыз. Большое всем огромное спасибо. Вот девушка будет представлять всех вас, девушки и парни. Она будет в Казани в международном этапе уже показывать, насколько мы умеем хранить наши традиции, насколько мы умеем быть татарами, татарками. Спасибо всем. На этом конкурс завершается. Сейчас Наиля Фатехова несколько слов скажет там. Я как председатель региональной общественной организации женской АККалфак хочу поздравить всех наших девушек. Они действительно замечательные. Мы их очень полюбили. Это надо было набраться такой смелости. Вот на будущее вам, девочки, москвички, пожалуйста, откликайтесь. Это ведь это все, и тертип, и умение, и держать себя, и говорить, и национальный костюм, и петь. И мы всему этому учим. И мы очень горды. Я надеюсь, и вы тоже. Ваши аплодисменты. Что у нас такое будущее. Это наше будущее. На самом деле, я поздравляю вас всех. Это наш общий праздник. Байрам белян. И особенно наших девушек. Рахмет. Ну что, дорогие друзья, на этом мы завершаем финал московского регионального тура международного конкурса «Татар-Казэ-2018». Желаем Аделе успехов и, конечно же, победы. Аплодисменты. С вами сегодня были... Қадірлі достар, сізді бүгін жырлаттық, бейіттік, ойнаттық, күлдірдік. Енді сіздің үшін мына шушында сақтада жолайық біздің қызларымыз білен бірге шеу жасадық. Өзі бек та еш, өзі бек та талантлы, өзі блогер, өзі инстаграмчик, вконтактер, ешкіне алып барышы Ильяс Хусайнов! Боксқа шақырған шекілі шақырған, видишь? Спасибо большое. Но я, конечно, сегодня меркну на твоем фоне. Ты зажег, Расим, конечно. Давайте по громкими аплодисментами поаплодируем Расиму Фасихову. Biz rəhmət müxtərəm dostlar, müxtərəm millətdaşlar, indi bu uçraşımızın sonğusu bulmasın, axırı bulmasın. Келешекте de şulay матур итеп бәйрәмнәребезне үткәреп, бергәләшеп, җыелышып, шулай яшәргә насыйп булсын. Бик зур рәхмәт! Bu нәрсә бу? Фото. Мен кызарынамын тоже. О, фотография. Аҗагыз куллары булган, шукышыгыз дип әйтәбез, менә булар. Это видео? А так, сказав, кулары всегда машем, все улыбаемся, машем. Я не девушка, я не посылаю. Енді достар, har vaqtda шулай бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта, матур етіп яшәгән насип болсын тілектен қалабыз. Һәм әлбәттә инде безнең сүзебезне бирәсе килә. Инде безнең алып баручыларыбызга һәм әлбәттә инде бергәләшеп әле фотоларны төшерергә дәвам итәбез. Кемнәр кем безнең белән фотога төшәсе килә, Наилә Фаҗаныкәем, мәгърәм рәхмәт сезгә. Без менә шунда бу тирәдә булабыз, бергәләшеп фотога төшсәк була. Кызлар, җегетләр, бөтенебез әйтәбез, бергәләшеп. Татарлар, молодцы! Мәскәүлеләр, сез молодцы! Нәрсә бүген монда? Татар бай киген, әйме? Кая соң?
кызлар. Бұлар сахнаны яратқанға, бұлар кетесіздер келме сахна. Не хотят, пусть прямо совсем. Они полюбили сцену. Достар, келген қонақтарымыз міне шушылай матур жерде, матур шаһарда біздің халықара татар қызы 2018 конкурсы болды. Һәм шушы конкурста біздің қызларымыз өте матур һәм өте активді катнашып булдылар. Менә бу қызлар белән әйдә гезәле. Якындарак менә хәзер йөрәшәмдә шушы татар кызы 2018 Мәскәү конкурсының төп җиңүчесе Адилә. Адиләгә бер сорау бирәм. Адилә, менә шул татар кызы булышы. Шушы бәйгедә җиңү өчен кемнәр татар кызы булышы? Шундый сыйфатларны алыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Кемнәр татар кызына сыйфатлар? Минем уйлавымча, татар кызы тыйнак, тәрбияли һәм әлбәттә акыллы булырга Адилә, син менә шушы конкурста иң яшь катнашучы, сиңа бары тик 17 яшь. Әле син киләчәктә Алла бирсә, җиңүләрен барды күмәт алып калам. Сиңа шундый соравым бар. Сиңа шушы конкурста җиңү өчен нәрсә эшләргә кирәк? Хәзер каушап калдыңмы соң? Инде Алла бирсә, киләчәктә сине шушындай бәйгеләрдә тагын катнашырсың дип үметләнеп калабыз, шулаймы? Ләйсән, мин белүемчә, син бит инде балаларны бик яратасың, шулаймы? Сиңа шундый сорау бирәсем. Татар кызы киләчәктә балаларга нәрсә мирас итеп калдырырга тиеш? Татар кызы инде беренче үз балаларына да, таныш балаларына да, кече балаларына да беренче тәрбия бирергә тиеш, динне таратырга, күрсәтергә тиеш, гореф-гадәтләрне саклап калырга, телне саклап калырга. Шулайсы һәм инде син хыялларын тормышка ашып, карашып калу булсын, киләчәктә шундай матур булып кал, яраткан әни, яраткан тормыш иптәше булып калырга. Алия безнең татар гүзәле дигән номинациядә җиңү яулады. Менә сиңа шундый сорау бирәс килә. Син шушы номинацияга лаеклымы? Сайлагач, лаеклы буламыз. Беренче тормышыңны, үз эшеңне яратырга кирәк дип уйлыйм. Әти-әнине организаторларга, шундай матур мероприятиеләрне оештырганга бик зур рәхмәт. Сиңа үзеңә рәхмәт катнашуың өчен һәм киләчәктә уңышлар. Сиңа шушы татар гүзәле 2018 конкурсында катнашу нәрсә? Беренче әйтим килә, татар кызы конкурсына яңа белемнәр бирде, татар тарихы буенча беренче. Ләкин иң бәйге миңа бу яңа танышулар, шәһәр мәдәниятенә йөреп, татар телен өйрәнеп, татар җырларын, биюләрен өйрәнеп, шулай ук бик минем өчен шуңа күрә татар теле конкурсы ул бик яхшы үрнәк, киләчәк катнашучыларга, киләчәк кызларга бик шат. Һәм сине киләчәк конкурста шулай көтеп калабыз. Югалып калма. Син бик тә чибәр, бик тә матур. Шуңа күрә рәхим ит, һәр вакытта уңышлар сиңа.